Саулармысыз, хөрмәтләребез, рәхәттәсең яшьлек еллары, гел мөгъҗизалардан торасыман. Әллә нинди яңа эшләр башлыйсы, биек тауларга менәсе, диңгез океаннарны гизәсе килү теләге уяна. Синең уйларда шундыймы? Бәлки хатын-кызлар башкача фикер йөртәдер. Яшьлек инде ул алмас. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, мөгъҗиза бит ул ничә яшьтә дә теләсә кайсы мизгелдә барлыкка килергә мөмкин. Үзеңне белә башлаганнан бирле хыял белән яши башлыйсың. Тик хыялланып, сәяхәт итеп кенә эш бармый, җиң сызганып эшкә керешергә вакыт. Мин сине бик сагындым. Әйдә, игълан ит. Ниһаять, барда үз урынында без Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шәмсуарова иҗат төркемебез белән манзара тапшыруын башлыйбыз. Авылның борынгылыгының бер билгесе көчле шәхесләре, көчле нәселләре. Кама-Тамага районы Иске Казиле авылының 700 еллыгы узды. Петербургта Казан урамы бар икән, нигәле Казанда Петербург урамына булмаска ди. Әлеге идеяны Петербург хакимияте тормышка ашыра һәм Казанның 1000 еллыгыннан бу урам төзекләндерелеп, аңа Петербург исеме бирелә. Казан үзәгендәге Петербург урамының тарихын барларбыз. Бүгенге көндә өйдән чыкмыйча гына да күпләр яратып өлгергән ролларны ясарга мөмкин. Аш-су бүлмәсендә ял итәм ди ул. Алена Шакирова япон кухнясы ризыгын ясау серләрен бүлеште. Дөнья тулы гыйлем, манзара тулы белем. Безгә кушылыгыз, безнең белән булыгыз. Бүген тапшыруыбызда кызык дөнья, дәрья сәхифәләре мәдәни ярдәмче булыр, ә кунакханәдә Татлытны үстерү фонды директоры Раил Гатауллин, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе профессор Балачак җыры бәйгесенең жюри рәисе Сәгыйть Мулланур улы Хәбибуллин. Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, остаз профессор, опера һәм эстрада җырчысы Венера Ганиевны да көтәбез. Тирә-ягызга игътибар белән карасагыз, 10 кешенең берсе сулагай икәнен күрерсез. Психологлар әйтүенчә, сулагайлар көчле холыклы кешеләр. Аларның күбесе иҗат кешеләре, нинди дә булса сәләткә ия кешеләр. Сулагай булу ул нормадан читләшү түгел, бары тик индивидуальлекнең чагылышы гына. Җир йөзендәге дахиларның 95% сулагай булуын онытмыйк. Халыкара сулагайлар көнен 13 августта билгеләп үтәләр. Игътибар итсәк, илдәге вазгыятьнең һәр көне ниндидер вакыйгалар белән тарихка язылып кала. 7 август тарихта нинди вакыйга белән истәлекле, тулырак киләсе видео язмада. 1897 елның 7 августында Фәннәр академиясе әгъзасы Василий Энгельгард Казан дәүләт университетына Дрездендагы астрономия обсерваториясенә кергән. Заманында 300 мең сумга бәяләнгән күчмә һәм күчемсез милекне бүләк итә. Күчерү эшләре 21 августка кадәр дәвам итә. 1918 елның бу көнендә Казанны ак гвардиячеләр һәм ак чехлар басып ала. 1000 кеше шул исәптән азык-төлек эшләре буенча Идел буенда гадәттән тыш комиссар итеп билгеләнгән 33 яшьлек Мулла Нурвахитов та кулга алына. 60 кеше атып үтерелә. Казанны азат итү өчен сугышлар 1 ай дәвамында 10 сентябрьгә кадәр барган. Бу көнне 1930 елда Бөтен Россия үзәк башкарма комитеты Татар АССРның яңа административ бүленеше турында карар кабул итә. Аның нигезендә кантоннар урынына 46 район оештырыла. 1943 елның 7 августында Татарстанда туган сержант Михаил Фомин һәм 872 гаубица артиллерия полкы командиры Николай Ивановка Советлар Союзы герое исеме бирелә. Бүген рәссам Яков Лукьяненкога 80 яшь. Казан урамнары буйлап алга атлык. Бүген без сезне тагын бер урамның тарихы белән таныштырырбыз. Казанның тарихи үзәгендә иң матур урамнарның берсе Петербург урамы. Аның үз тарихы бар. Тарих шылбыры өзелмәсен дигән ният белән киләсе видеоязманы карыйк. Аны безнең хезмәттәшебез Лилия әзерләде. Шәһәр картасында бу урам 17 гасырда барлыкка килә. Петербург һәм Бутлеров урамнары башында кирпеч заводы төзелгән. Шуңа күрә кирпеч урамы исемен йөрткән. 1717 елда биредә Георгий чиркәве төзелә һәм урамга да аның исеме бирелә. 1930 елларда урамга революционер Яков Свердлов исеме бирелә.
Кайчандыр биредә агач йортлардан торган иске урам була. Монда сәүдә сәнәгать фабрикалары да эшли. 1924 елда күпләргә таныш Заря кондитер фабрикасы ачыла. Свердлов урамы метро төзелеше зонасына эләгә. Бүген инде аның ул замандагы торышын күз алдына да китерү кыен. Петербургта Казан урамы бар икән, нигә әле Казанда Петербург урамына булмаска ди. Әлеге идеяны Петербург хакимияте тормышка ашыра һәм Казанның 1000 еллыгыннан бу урам төзекләндерелеп, аңа Петербург исеме бирелә. 2005 елларда урамның яңа тормышы башлана. Стильләштерелгән басмалар, Петербург каналларын символлаштыручы җәяүләр урамы, архитектура алымнары барысы да Петербургны хасил итә. Казан һәм Санкт-Петербург шәһәрләре арасындагы дуслык турында тарих битләре дип аталган менә шундый ротондалар сөйли. Аларда Казан халкының Санкт-Петербург шәһәре төзелешендә катнашуы, Балтик флоты төзелешендә катнашуы, шулай ук Санкт-Петербургта Казан урамы, Казан соборы, Казан күпере ачылышы хакында төрле язуларны күрергә мөмкин. Әлеге постамент Екатерина II Казанга килү хөрмәтенә куелган. Шәһәргә ул Тверь дип аталган ишкәкле зур көймәдә килә. Әби патшага Казан шул хәтле ошый, ул хәтта бу көймәсен казанлыларга бүләк итеп калдыра. Шушы вакыйгалар хөрмәтенә әлеге һәйкәл куела. Урам Лев Гумилев истәлегенә куелган бюст белән башланып китә. Ул күренекле шагыйрьләр Анна Ахматова һәм Николай Гумилев гаиләсендә туган. 20нче гасыр тарихының күренекле шәхесе. Ул төрки халыкларының никадәр зур һәм бай икәнлеген күрсәткән тарихчы. 1997 елның 27 августында ул вакытта әле Свердлов урамында Казан метрополитены төзелеше башлану уңаеннан ротонда урнаштырыла. Петербург урамы төньяк-көнбатыштагы Тукай мәйданынан алып, көньяк-көнчыгыштагы Назарбаев урамына кадәр сузыла. Аның озынлыгы 2 чакрым чамасы. Фақат җәяүле генә булган өлеше дә бар. Урамның ахырында тарихи трамвай, троллейбус вагоннары экспозициясе һәм истәлекле барельефы булган Дон аллеясы урнашкан. Казаннан килгән бер туп авызы борыны юк, тышы таш, эче боз, үзе кып-кызыл күлмәге ямь-яшел. Табышмакның җавабы карбыз. Карбыз турында шигырь беләсеңме? Карбыз турында булмаса да, шигырьне шаяннар әйбәт сөйли. Сызлауы, басымны бұраулы, бүредей улым да, мәшедей мұраулым. Ут қапқан шикілі, шабам да шабам мен, тостымал ябам мен, дұрулар қабам мен. Гәүдәгә ябықтым, яңғаққа шимірдім, ник сулхатлы мен конфет кимірдім. Сызлы да сызлы тез, тыңғы юк кешірттен, осамас идімлі конфетні хел бүтән. Керек ми, барсында диңгізге атсынар, заводын ватсынар, кибідін япсынар. Күлләрем юмалмый, овызым açılмый, ой тісім, сызлауы басылмый. Су, туқтағыз, сызлады и бітті. Ватмағыз заводны, япмағыз кибітні, верегіз конфетні. Бірдәмлек тау күшірә дегеннәр бұрынғылар. Махсус хәрби операцияда катнашучыларга ярдәм күрсәтү максатында оештырылган үзебезнекеләрне ташламыйбыз кебек чаралар үткәрелә. Нәкъ үзебезнекеләр тыныч тормыш, аяз күк йөз өчен үз-үзләрен аямыйча көрәшәләр. Меңләгән ватандашларыбыз, солдатларыбыз, офицерларыбыз үз бурычларын намус белән башкаралар. Гаять катлаулы шартларда югары һөнәри һәм шәхси сыйфатлар, ягъни ныклык, кыюлык, ватанга мәхәббәт күрсәтәләр. Сергей Александрович Панов. Хәрби дәрәҗәсе гвардия майоры. Вазифасы разведка батальона командиры. Татарстан Республикасы Казан югары танк команда училищесын тәмамлый. 2022 елның 3 мартында Сергей Панов җитәкчелегендәге разведчиклар төркеме Киев өлкәсенең Трубеж елгасына җитәрәк дошман чолганышына ләгә.
кыю якташыбыз һөҗүм иткән Украин көчләренә каршылык күрсәтә һәм зур зыян салуга ирешә. Ул төркемне ут эшеннән чыгарырга дигән карарга килә һәм кул астындагы сугышчыларның чигенүен шәхсән тәэмин итә. Авыр яраланып, үз гомере бәрабәренә подразделениене куркынычсыз урынга чыгаруга ирешә. Хәрби бурычын ахырына кадәр үти. Россия Федерациясе президенты Владимир Путин фәрманы белән Сергей Пановка Россия герое исеме бирелә. Үлгәннән соң. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Ватан ул безнең гаять зур өлешебез. Ватанга мәхәббәт үз авылыңны, шәһәреңне яратудан башлана. Оренбург дәүләт татар драма театры 33-нче театраль сезонны Туфан Миңнуллинның яшьлек белән очрашу әсәре буенча сәхнәләштерелгән лирик комедиясе белән тәмамлады. Сезон ахырында театр каршында оешкан Берлек хәйрия фонды спектакльләрдә иң уңышлы башкарган рольләр өчен артистларга төрле номинацияләрдә бүләкләр тапшырды. Бу елны бүләкләрнең кемгә тапшырылганын безнең үз хәбәрчеләребез күрде. Мирхәйдәр Фәзи исемендәге Оренбург татар драма театры 32 ел элек үзенең беренче театраль сезонын Туфан Миңнуллинның яшьлек белән очрашу комедиясе белән яба. Ул вакытта актерлары да, режиссеры да башка була. Төп рольне, гүзәл рольне Люция Абдуллаева уйнаган иде. Инде артистлар әйтәм бит шамалы иде, аз иде, шуңа күрә төп рольне, Гөлфан рольне үземә уйнарга туры килде. Тамашачылар күңеленә барлык спектакльләр генә хуш килмәде. Шулай ук әлеге елның кызыклы премьерасы да үзен танытты. Кызык булды, конечно. Менә Илдар, син Гөлфан ролен уйныйсың дип әйтәм. Бәрәч әйтәм. 50 яшьтәге мужикны уйныйм инде. Әйе. Ярый инде. Тырышабыз. Белмичек килеп чыккандыр, минемчә килеп чыккан. Яратты мин аны бу образны. Ул да мен хәзер бик якын. Рәхәтләнеп уйныйм инде. Бу образ өчен менә. Каранмыйм да, мыйыкта кырмыйм, сакал да. Меценатлар үзләренең эшләре белән бергә милләт язмышын, киләчәген кайгыртып яшиләр. Халкыңның сәнгатен үстерергә ярдәм итү, яшь актерларның эшен хуплау ул зыялылык билгесе. Театрга булышабыз, шул спектакльләрне куярга, әзерләргә, юбилейлары булганда аларга инде бирәбез премиялар. Киләчәктә тагын да уйлыйбыз эшләргә шулай ук театрга безнең булышырга. Яхшы традицияны дәвам итеп, татар театрына 15 ел дәврендә ярдәм итүче Берлек хәйрия фонды булышлыгында әлеге елны чыгарылган 4 яңа спектакльдә иң уңышлы башкарган рольләр өчен артистларга 4 номинациядә дипломнар һәм акчалата премиялар тапшырылды. Номинацияларда бүләкләнүче артистларның күпчелеге язучы Айгөл Әхмәтгалиеваның Капка спектаклендә уйнаучылар. Ел уңышлы булды дип саныйлар режиссерлар да, артистлар да. Иң ошаган, яраткан ролем, Касым роле. Син бит әле быел исемгә дә лаек булдың. Әйе, шулай. Казан шәһәренә барып, Арслан Нургалиевич Миниханов миңа Татарстан Республикасының атказанган артисты званиесен тапшырды. Лайык булдым, шуңа бик шатмын, куанамын, рәхмәтләремне белдерәмен. Играют от души, красиво, очень красивый, талантливый коллектив. Бу сезонда татар театры спектакльләрен 10 меңнән артык тамашачы карап өлгерде. 33-нче театраль сезон ябылса да, әлегә труппаны җәйге гастрольләр көтә. Артистлар балалар өчен спектакльләр күрсәтергә планлаштыра. Кино юнәлешендә дә горурланырлык вакыйгалар булып узды. Алтын тәлинкә кинопремиясенең җиңүчеләре билгеле. Кино шуннан да сәнгатьнең киң таралган төрләренең берсе. Моны кинематография өлкәсе хезмәткәрләре генә түгел, гади тамашачылар һәм кино яратучылар да билгеләп үтәләр. Алтын тәлинкә кинопремиясен тапшыру тантанасында безнең хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Казанда кинематография өлкәсендә 3нче төбәгара алтын тәлинкә премиясе узды. Президентның мәдәни башлангычлар фонды ярдәме белән. Премияның авторы һәм инициаторы Бремия кино дирекциясе. Кинопремияның приз фонды 2 миллион 150 мең сумны тәшкил итә. Җиңүчеләр 9 номинациядә билгеләнде.
В этом году кинопремия у нас как раз поделилась на 3 блока. Быйыл премия 3 блокка бүленгән. Беренче программа профессионаллар өчен, хәзер җиңүчеләрне хөрмәтләгән программа була, бу кунаклар һәм кино төшерүчеләр өчен. Әлбәттә, бу бәйрәм йомгак ясау, ә өченче өлеш фильмнарны карау. Профессиональ танылу дигән Кирилл Разлогов исемендәге махсус бүләк абыйлы энеле Александр һәм Владимир Кот остаханәсенә тапшырылды. Алар кинопремия кунаклары булдылар. Кинопремиялар режиссерларны, без белмәгән режиссерларны күтәрәләр, чыгаралар сәхнәгә. Һәм инде менә нәрсә тәскилә кайбер киноларны карагач, бюджеты аз булса да, алар бик әйбәт картиналар күрсәтәләр. Алтын тәлинкә кысаларында кинематографистларның Киноконнектикум төбәк киносы сату буенча кейс-тур җитештерүчедән тамашачыга дигән эшлекле программасы узды. Барыр син теге фестивальләргә катнашкач, ул теге җиңү турында барыр уйлыйсың. Бу дөрес сүз. Ләкин минемчә ул бик мөһим әйбер түгел, чөнки уже син менә бу шорт-листка эләккәч, ул үзеңә таба бер теге җиңү дип мин аңладым. Чөнки монда бөтен Россиядән җыелганнар, номинантлар. Шуңа күрә, сиңа ничектер әйбер бирә. Менә син кино төшерә аласың икән, һәм әлбәттә инде ул кино кемгәдер кирәк. Менә шундый әйбер бирә. Менә бу фестивальләр. Премия Татарстан режиссеры Илшат Рахимбайның яңа тулыметражлы Микулай фильмы белән тамамланды. Кунакханәгә рәхим итегез, бездә кунакта Татнетны үстерү фонды директоры Раил Гатауллин. Раил, сәлам, хош килдегез. Хәйр икән исәмез. Кайнар сәлам дибез сезне. Инде син безнең тапшыруда яңа кунак түгел, шуңа күрә ничек хәлләрең? Барда бер кие, менә бик зур эшләр белән йөрибез. Әдәби сабан туен үткәрергә дип, инде быел 3нче мәртәбә үткәрелә. Быел дип гомумән 3нче тапкыр. Беренчесен без аны Арча районында башлап җибәргән идек. Аннары узган ел бик күңелле Сабада үтте. Анда хәтта без Белем радиосын ачып җибәрдек. Быел аңа 1 яшь, быел инде 3нче мәртәбә. Кайда булачак, кайда? Апас районында була. Безнең 1260 финалист әдәби марафонда быел катнашучылар чакырылды. Авылым гүзәллеге безнең 90 кеше катнашырга теләп белдергән, 70 кеше финалга чыкты. Бик тике конкурс булып чыкты. Шун барда бик мөһим. Әнә өчен ул сабан туе, ул өчен сабан туен хәтерләтәме? Безнең пандемия чорында инде 2000 артык кеше пирамида сыйрган да кеше аралар калдырып, анда без сыя алмыйдык. Ашык һавада үткәрергә мөмкин иде. Менә инде әдәби марафончыларны бүләкләү тантанасын ашык һавада татарларда бит инде сабан туе. Безнең әдәби сабан туе барлыкка килде, аның әдәби көрәше бар. Әдәби көрәш онлайн этапта инде үтте. Без 50дән артык кешедән 32 финалистны сайлап алдык. Алар әдәби сабан туенда мәйданында әдәби көрәштә яшьләр 16 кеше, өлкәннәр 16 кеше. Инде сөлге тотып түгел, кулга китап тотып чыгып көрәшәчәкләр. Шартлар алар ничек бәйләнәчәк? Күтәреп салу, монда аяк чалулары юк бит инде. Монда аяк чалулары юк, әмма ләкин монда гына аяк чалулары мөмкин. Әдәби көрәш вакытында безнең сәнгатьле итеп шигырь яисә әсәрдән үзекне кыска гына матур итеп сәхнәдән җиткерә белергә кирәк. Аны инде безнең хөкемдарларыбыз, алар Татарстан язучылар берлегенә мөхтәрәм язучылар, шагыйрьләр бәялиләр. Һәм кем кайсы яхшырак ясый, аяк чалу нинди булырга мөмкин. Әгәр дә инде кешеләр тигез була икән, ул вакытта инде бездә бит билгеслеге бәйлиләр. Соңында инде әмендә мәсәлән без сезнең белән чыгабыз икән, мин инде әзерләп киләм китап катлауларга укыла торганрак, шигырьме, әсәрме, һәм көндәшмә бирәм укыгыз дип. Һәм аны әзерләмичә шунда ук укырга тиеш була. Беренче күрүдән. Һәм инде икенчесендә миңа шулай ук бирәсең, һәм кем күбрәк китап укый, кемнең тел байлыгы ныграк, ул аны шунда беренче карауга сәнгатьле итеп укый алачак, һәм ул бик нык сизелә сәхнәдә. Һәм инде без шул рәвештә иң яхшы әдәби көрәштә җиңүчене Абсолют батырны билгелисез. 16 кешедән 8 кешедән 4 кеше, 4 кеше арасында инде гран-при, беренче, икенче, өченче урыннар булачак өлкәннәр һәм яшьләр арасында.
Менә шундыйларга да абсолют батырын билгеләп машина бирергә кирәк. Дуслар, әгәр дә машина бирүче булса, без рәхәтләнеп кабул итәбез, партнерларга һәр вакыт юл ачык. Димәк, гадәттә бит инде сабан туйларында җыр моң гөрли бит инде, ә монда шигырь булачак име? Шигырьдә була, әсәрләрдә була. Әлбәттә безнең артистлар чакырыла, үзешчәннәргә дә без сүз бирәбез. Монда бик күп милли уеннар да була. Йөгерештә үткәреп була, име кара көрәш кенә түгел. Шигырь укый йөгергә кирәк мәсәлән. Юк, анда инде безнең Сәламәт иртә дигән проект бар. Анысы аерым проект. Безнең инде Сәламәт иртә проектында катнашучылар да әлеге тантанага чакырыла. Ярым менә бу көрәшкә бәйле без бәйгесен ачыкладык инде, тагын инде булса бәйгеләр буламы? Белем радиосы әйтеп киттем, иң яхшы радио алып баручылар, тапшырулар рубрикаларны без билгеләүне инде онлайн форматта билгеләүне башкарып җибәрдек. Һәм радио белән бәйле безнең белән инде элемтә чыктылар. Шуны бер бик яхшы идея белән Рамазан абый, аның идея авторы әйтергә дә була. Миләүшә ханым Насыйбуллина, без инде бергәләшеп башлап җибәрәбез яңа конкурс, ул радио Билем радиосы белән бергә булачак. Рәхмәтем сиңа остазым дигән. Безнең иң яхшы әсәрләрне, кыска гына парчалар, нәсрләр, очерклар, эсселар, шигырьләр һәр кем үзенең авторлыгында укытучысына, остазына карата багышлап язылган шундай кабул итәчәкбез. Һәм аларны профессионал яш айырмалары юк, монда төрле категориялар без инде билгеләячәк. Без аны Зөлфиянең дәрте уянып китте. Әлбәттә, һәм аларны безнең профессиональ дикторлар Фатаба Галимуллиннар һәм башка шундый шәхесләр, алар Билем радиосында безнең студияда яздырачакбыз һәм Билем радиосында укытучыларга, остазларга багышлап әлеге иҗат җимешләре дөнья күрәчәк һәм без аны ирештерәчәкбез шушы укытучыларга, остазларга. Һәм инде декабрь аенда Орша педагогика көллиятендә аның базасында шушы иң яхшы әсәрләрне, иҗат җимешләрен без билгеләп үтәрбез һәм бу остазларның үзләрен дә чакырыбыз дип уйлап торабыз. Гомумиләштереп әйткәндә, менә бу әдәби марафон аркасында очраштык бит инде. Ул үзе 20дән артык тапкыр үтә бугай инде. 24нчесе үтте. Җәй аенда безнең 21 июльдә шактый күп яшьләр, балалар, яшьсмерләр 20 яшькә кадәр дип билгеләдек. Алар инде шактый күп китап укылды һәм алар да шушы әдәби сабан туена чакырыла. Димәк, әлеге бәйге дәвам иткәч, инде аның нәтиҗәсе булып сабан туйлар үткәрелгәч, кызыксынып катнашучылар артканнан арта бара дигән сүзме бу? Артканнан арта бара, әлбәттә, чөнки әдәби марафон ул бит әдәби телне үзеңдә байыту булса бер яктан, икенчедән рухыңнан ныгыту, максатыңа ирешергә өйрәнү. Һәм бик күп кешеләр, безнең әдәби марафонда катнашкан кешеләр, мәктәп укучылары булса, инде әйтеп киткән бар, 3-4 укучы 4-5 укый башлый, 4-5 укучы 5 укый башлый, олимпиадаларда, төрле конкурсларда җиңә башлыйлар. Һәм инде бу осталыкны мөмкин төрле өлкәләрдә кулланырга һәм кешеләр әдәби марафонда катнашып, уңышлы кешеләргә әверелә баралар. Шулай синең өчен китап уку ял итүме? Китап уку минем өчен бәлки ял итүдер һәм күпмедер дәрәҗәдә дөнья карашны киңәйтүдер. Чөнки әгәр дә без нинди проблема, нинди мәсьәлә, нинди бурычны хәл итәбез икән, без гадәттә аңа бер генә күзлектән карыйбыз. Безгә еш кына, мәсәлән, проект ясаган чагында, программалар төзегән чагында кулланучы, ягъни без бу проектларга икенче яктан карарга өйрәнәбез һәм менә китап уку башка кешеләрнең, шул язучылар язган бит инде, алар нинди тәҗрибәсе, башка кешеләрнең тәҗрибәсен исәпкә алып язган. Ягъни без шундай узкий, шундай тар фикерләү түгел, киң фикерләү нәтиҗәсендә без дә шулай үзебезнең проектларыбызны тагын да киңрәк итеп, яхшырак итеп ясый алабыз. Амин. Шулай камиллекнең шиге юк, эшегездә уңышлар теләп калабыз. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Сиңа ял итү килешкән. Күзләрең янып тора. Ай, рәхмәт ясын. Тик безнең киләсе сюжет бөтенләй башка тема турында. Иң мөһиме, хәерле, уңышлы, файдалы яллар булсын. Июль аенда Яшел Үзән шәһәрендә урнашкан Дельфин ял итү үзәгендә төбәгара Тартария сменасы башланып китте. Әлеге сменада балалар өчен татар телендә аралашу, интеллектуаль үсеш белән бер рәттән сәламәтләндерү чаралары да каралган иде. Яшел Үзән шәһәрендә урнашкан Дельфин санаториясы базасында төбәгара Тартария сменасында Россия Федерация төбәкләреннән һәм Татарстан Республикасының төрле районнарыннан килгән 120 бала ял итте. Әлеге сменада балалар өчен татар телендә аралашу, интеллектуаль үсеш белән бер рәттән сәламәтләндерү процедуралары да үткәрелде.
Балалар белән эшләү кызык һәм шул ук вакытта кыен, чөнки һәр баланың яшь үзенчәлеге, эчке күңел халәте төрле була. Инде без менә бу смена Тартария дип атала, безнең смена 6 ел дәвамында алып барабыз, төрле площадкаларда эшләп киләбез. Узган елны балаларны Кара диңгезгә алып бардык шушы смена белән. Инде быел менә Мәгариф һәм фән министрлыгы белән берлектә, Дельфин шифаханәсе белән берлектә ясадык менә шундый смена кызыклы. Балалар иҗат белән шөгыльләнеп калмыйлар, шулай ук менә сәламәтлекләрен дә ныгыталар. Тартария сменасы аеруча уңышлы булды. Балалар белән эшләгән укытучылар, әйдәманнары һәрбер юнәлештә үз көчләрен жәлләмичә, укыту һәм ял итү чараларын җиренә җиткереп башкардылар. Безнең Дельфин ял итү үзәге дә үз чиратында балаларның сәламәтлекләрен ныгытуда яшәү, ашау, ял итүне югары дәрәҗәдә оештырды. Әлеге файдалы ялдан балалар үзләренә көч, дәрт, күтәренке кәеф һәм позитив эмоциялар туплады. Бүгенге көндә идән чыкмыйча гына да күпләр яратып өлгергән роллыларны әзерләргә мөмкин. Бик катлаулы кебек күренгән япон кухнясы ризыгын ясау сыры гади генә. Бүгенге дә идән чыкмыйча гына өйгә роллы китертергә мөмкин дип әйтәсең дип торам. Әйттеңме? Әйттең. Димәк, моннан соң заказ бирмәйбез, роллы белән үзең сыйларсың. Бүгенге көндә өйдән чыкмыйча гына да күпләр яратып өлгергән роллыларны ясарга мөмкин. Бик катлаулы күренгән япон кухнясы ризыгын ясау сире бик гади генә ди Алена Шакирова. Әйдәгез бу турыда аның үзеннән сорап үтигәле. Тормышны яратып, дөньяның бар матурлыгын күрә белеп яшәүче, бик тә уңган булган ханым Алена Шакирова Күкмара районының Янил авылыннан. Тырыш хуҗабикә, кадерле әни, яраткан хатын, танылган блогер, әлеге сыйфатларның барсында Алена берләштерә. Үзенең социаль челтәрләрендә тәмле һәм җайлы рецептлар, кызыклы вайннар, файдалы киңәшләрен бүлешә. Аш-су бүлмәсендә ял итәм ди ул. Башта тәм-томнарны якыннары өчен генә ясаса, соңрак туганнары, дуслары сатып ала башлаган. Хәзер исә клиентлары аңа чират тора. Тырышкан тамчы таш тишкән. Нәкъ Алена хакында әйтелгән кебек, безнең белән дә япон кухнясы ризыгын ясау серләрен бүлеште. Үзем мин роллар бик яратам. Шуннан менә шундый идея килде инде миңа. Халыкны дагын шушы тәмле ризыкларым, үзем эшләгән тәмле ризыклар белән сөендерергә дигән идея килде. Һәм инде шулай интернеттан эзләп табып, мастер-класс үттем бер көнлек кенә. Һәм менә шуннан соң эшли башладым. Инде 2 елга якын эшлим. Гомумән бу бизнесны инде без бизнес дип әйтик инде гаилә бизнесы дип тәгән атасам ялгышмам, чөнки инде безнең заказларым бөтенләй күп булган көннәр була. Андый вакытларда инде 2 улым бик әйбәт булышалар инде. Берсе упаковать итеп тора, икенчесе соуслар ясап тора. Инде ирем ул доставкага йөри. Без бүген сезнең белән бергәләп менә шушы экран каршында инде мин сезгә горячий Цезарь роллысын ясарга өйрәнәбез, бергәләп ясыйбыз. Минем клиентларымның иң ярата торган ролларның берсе инде бу. Аның өчен безгә кирәк була әлбәттә дөгү. Аның өчен кирәк була безгә менә тавык ите копченый һәм инде кыяр белән болгар борычы кирәк була. Эшне башлыйбыз норидан, алабыз яртысын, кулны югышлыйбыз дөгү ябышмасын өчен. Һәм инде дөгүне яхшылап роллыга, норига җәябез. Җәйдек һәм инде хәзер тигезлибез. Тигезләдек. Икенче ягына әйләндереп куябыз. Аның өчен җәябез инде без хәзер творожный сыр. Хәзер куябыз тавык итен. Һәм инде болгар борычын. Менә безнең роллыбыз дөрес формага килде. Хәзер инде моны кыздырасы гына калды. Башта инде роллыны әвәлибез шушы он белән суда яхшылап булгаткан. Бу инде булмасы кыймак камырыннан әзенә генә сыйгырак була, ләкин бик сыйып табылырга тиеш түгел. Менә шулай итеп панировкада әвәлибез дигән. Хәзер инде кыздырга куярга була.
безнең роллар әзер. Шушы минем киңәшләрне истә тотып, сезләргә шушындый тәмле роллар әзерли аласыз. Һәм инде шулай ук минем шикелле үк үзегезнең бизнесыгызны ачып җибәрә аласыз. Уңышлар барыгызга да. Менә сиңа яңалык. Күптән түгел Ялкын журналы ачык һавада карбыз кавын пати оештырды. Бәйрәмнең үз дресс-коды бар иде. Әгәр күбрәк карбыз яратсаң, кызыл һәм ал төстән киенергә. Әгәр кавынны сайласаң, сары һәм яшел кием киергә. Димәк, син кавын, ә мин карбыз. Милләттәшләребезнең тормышында булган яңалыкларны барлык һәр вакыттагыча Дәрья сәхифәсендә Ләйсән Гайнуллина, рәхим ит, сүз сиңа. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар. Республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез август айы булса да Сабан туе бәйрәмнәре турында видеоязмалар әле дә килеп тора. Татар халкының иң яраткан бәйрәме Сабан туй. Халыкның матур гырыф-гадәтләре, җырлары, биюләре бергә тупланган борынгы һәм бер үк вакытта заманча актуальлыгын югалтмый торган хезмәт бәйрәме. Быел Үзбәкстанда Сабан туйлар Хорезм өлкәсе Урген шәһәрендә узган бәйрәм белән ябылган. Сабан туйда безнең хәбәрчебез Савриназ Каримова да булып кайтты. Бәйрәмнең беренче өлеше күңелле концерт Урген шәһәренең Үзәк паркы сәхнәсендә узды. Бу көнне сәхнәдән татарча җырларның моңлылары да, дәртлеләре дә яңгырады. Башка милли үзәк артистлары да бу чарадан читтә калмады. Кунаклар өчен төп бүләк булып, Татарстан Республиканың артистлары Резида Төхвәтуллина һәм Равил Галиевның чыгышлары булды. Безне бик матур итеп кунак итәләр. Шуңа күрә без чын күңелебездән рәхмәтлебез. Халкыбызның милли традициялары, Сабан туе бәйрәмнәре, татарлар чит төбәкләрдә күпләп яшәгән урыннарда да югалмасын иде. Шуңа күрә без инде үзебезнең кулыбыздан килгәнчә Татарстан сәнгать әһелләре, Татарстан хөкүмәте булдыралганча ярдәм итәргә тырышабыз һәм бик шатланып киләбез, катнашабыз шушы бәйрәмнәрдә. Мин быел беренче тапкыр бу шәһәрдә. Шуны хәтта Татарстандагы авылларга, Татарстандагы караганда да монда яхшырак үтә бу Сабан туйлар. Күңеллерәк үтә бу Сабан туйлар. Һәм инде шундый Татарстаннан еракта яшәп яткан милләттәшләребез бу традицияны саклап калган икән. Без бик бәхетле. Чөнки бу бик зур әйбер. Милләтләрнең кушылуы, милләтләрнең аралашуы ул бик кирәкле әйбер. Бәйрәм программасына шулай татар милли уеннар да кертелгән иде. Килгән һәр кунак үзенә ошаган һәр уенда катнаша һәм күңеле бүләк ата иде. Дәүләтебезгә кәттә рәхмәтләребезне әйтәбез. Йортыбыз тыныч, эшләребез мул булсын. Һәммәгә Сабан туй бәйрәме белән тәбриклимен. Халкым минем, Үзбекстаным, Ургенич халкым, һәммәңне яхшы күрәмен. Сабан туй шин мәгънәсендә гаилә һәм милләтара бәйрәм. Һәм шулай ук татар мәдәниятен, гореф-гадәтләрен үстерү һәм туган телне саклау юнәлешендә төп чараларның берсе. Кузбасс башкаласы Кемеровда 23 федераль 3 шахта Сабан туй узган. Бөтен илдән һәм чит илләрдән меңләгән кунаклар бер мәйданга җыелган. Тулырак үз хәбәрчебез Гөлдар Хафизова сөйләр. Сабан туй башка бәйрәмнәрдән шул ягы белән аерылып тора. Монда һәркем үз күңелен үзе ачарга әзер булып килә. Бәйрәм сценарийын авторлары контрастлар алымын кулланып төзегәннәр. Идел буй халыкларының костюмы нәфислеге, затлы булуы белән аерылып тора. Кузбасс ансамбльләре вәкилләре табигый гадилеккә өстенлек бирә. Бу мәдәни вакыйга килгән кунакларга Кузбассның батыр кешеләрен күз алларга, илнең индустриаль куәтен күрергә ярдәм итә. Җирлек наклы азык-төлек базасын булдыру белән дә кадерле. 48 елына киткән, ФЗОга киткән авылдашлар ярына мин дә килеп кердем. Бергә шахтада эшләдек. Алар инде мәрхүмәләр барда. Мен әлегә Аллага шөкер йөреп торам. Отец это у нас пример. Мин шахтада 38 ел эшлим, әти 50 елдан артык эшләде. Кеше энем дә 30 ел эшләп килә. Әти безнең өчен үрнәк, без аның эзләре буенча барабыз.
Беренче булып трибуналарда кунаклар атаклы шахтерларның орденнары күзгә ташлана. Берничә секундка җиңү парадында булу хисе барлыкка килде. Һәм бу чынлыкта шулай. Бу хезмәт геройларының тантанасы. Дөньяны күрдем инде бөтенсендә. Дөнья гайны. Бик хәтәр ни? Самый хәтәр ашлыклык. Бүтән чыдарга була. Ну ашлыклык. Кача торган түгел гайны. Самый страшный. Мин аны күрдем инде сугыш вакытында. Федераль Сабантуй татар мәдәниятен саклау эшенә күп еллык керткән өлешеңне тану мөмкинлеге дә. Бүләкләнүчеләр исемлеге бик зур булды. Шахтерларны булай күргән юк иде, мәшә бергә җыелганнар, шулка сөенешеп очрашалар, гомертәгә күрешмәгән кешеләр шикелле алар яшьлектә бергә эшләгәннәр, инде бүген лаеклы ялда, бүген очраша, аларны карап тору күзләргә яшьләр китерә. Халыкның иң популяр урыны билгеле татар шулпасын. Үлән белән кертеп чыгарган чәй авыз итүчеләр сыйлану ноктасы. 3000 порция чыга инде где-то. 3000-3000дән артык да. Утын үзебез белән чиста утында пешерелгән, чиста сулар салып, бисмиллаһ әйтеп, Ходай кабул итсен инде. Халыкка шундый изгелек кылган өчен, шундый бәйрәм көнендә. Бәйрәм Мәскәү мәйданының һәр пишмагына, һәр ноктасына таралды. Балалар һәм өлкәннәр өчен мастер-класслар, уеннар, һәр кеше үз холкына, кәефенә туры килгәнен сайлый алды бирде. Көчле спорт төрләре арасындагы ярышлар иң күп тамашачыларны җәлеп итә. Барысы да шатланды, бары тик бүләк сарык кына яңа хуҗаны көтеп моңсуланды. Бәйрәм уңышлы үтте. Һәр килгән кешенең хәтерендә онытылмас вакыйга булып истә калды. Яшә Сабантуй. Казакъстанның Павлодар шәһәрендә Сабан туен зур кылач белән каршы алганнар. Шәһәр халкы һәм Павлодар өлкәсеннән килгән кунаклар җыелган мәйданда алма төшәрлек тә урын юк иде ди хәбәрчебез Әдилә Төхватова. Сүз аңа. 1988 елы шул җирдә беренче Сабантуй үтте. Бүген дә шул Сабантуйның улы кешеләре бүген дә безнең белән бүген дә сәхнәгә чыга. Һәм балалар да, яшьләр дә, улы кешеләр дә, башка милләтләр дә Сабантуйда бергәләшеп, шулай гөрләшеп яши һәм туйлый. Быелгы Сабантуйларыбызда кешеләр күп булды. Районнардан килделәр, филиалларыбыз килде. Минем уйымча быел Сабантуй күңеллерәк үтеп бара. Ә инде безнең Сабантуйның күрке булып инде Казаннан Яркаева Сөмбелә килде. Үзенең саф татар телендә җырларны безгә бүләк итте. Бәйрәм кунаклары арасында беренче рәттә Гөләра ханым концерт карап утыра. Нәкъ менә ул 1988 елда Шишмә ансамблен оештырган. Соңра кыска гына вакыт эчендә яшьләрдән Мирас вокаль-инструменталь ансамблен, Ләйсән оешмасын, шулай ук 2005 елда 5-7 яшьлек балалардан Чыпчыклар ансамбльләрен оештырган. Концерты через каждые 2 месяца. Даже платные были. Татары соскучились. Счастливейшая жизнь. Но репетировать было негде. Мы нигде попало. Даже в музей Бухар-Жираву, Металлурги. Потом дали Короленко. Вот так вот. В общем, творческая жизнь была. 35 ел дәвамында аның тырышлыгы белән ансамбльләр бүгенге көнгә кадәр эшләп килә. Сабантуй кысаларында оештырылган халык кулланма иҗаты осталары күргәзмәсендә бик күп кызыклы һәм мөһим мәгънәгә ия сувенирлар табарга мөмкин. Без шушы Сабантуйга Актүбә шәһәреннән килдек, кунакка менә килдек. Безгә бик шат монда булырга. Күптән күрешмәгән, төрле якларга таралышкан классташлар, туганнар, дуслар бер-берсе белән аралашып, матур концерт карап, уеннарда катнашып, тәмле ризыклардан авыз итеп, бүгенге Сабантуйда рәхәтләнеп ял иттеләр. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз, атнагыз уңышлы үтсен. Нәсел-нәсәпләр очрашуын, бер нәсел кешеләренең бәйрәмнәр уздыруын ишетеп күңелләр сөенә. Туганлык җипләрен өзми саклаган нәселләр бар ул. Бар. Кама тамагы Иске Казиле авылында шушы көннәрдә авыл көне булып узды. Бәйрәмгә авыл халкы, читтә яшәүчеләр һәм тирә-як авыллардан кунаклар кайтып, Сабан туенда хәтерләтә.
Иске Кази эленең 700 еллыгы гөрләп узды. Бизәлгән атларга, җыр биюләргә күчкәнче, иң элек авылның иске урынына, изгеләр зираты дип аталучы иске каберлеккә барып, дуга кылынды. Иске Кази эленең тарихы кешеләр искә алынды. Минем әтиемнең әйткән, сөйләп калдырган истәлекләре буенча шушы җирдә зират булган. Шушы җирнең кешеләре Арҗак дип аталган. Менә бу Атабай Кашы дип атала безнең өчен. Шул якта авыл булган. Шәһәр булган, дәүләте таралганнан соң бу авыл күчеп килә шушы урынга. Монда һәр вакытта безнең әтиләр инде һәр җомгада килеп шушында дуга кылып мәйетләргә китәләр. Әмма без дә инде шушындагы мәйетләргә дә дуга кылып торабыз. Безнең бабайлар шушы Казиле авылыннан чыкканнар. Безгә 7нче класста укыганда Казиның тарихын укыдылар иде. Менә ул тарихта булай язылган иде. Кояш чыгышы ягыннан, менә как будто балчыклы ягыннан инде гаскәр килгән. Шул гаскәр килгәч, теге безне шукындыралар дип, авыл ишкә аерылган. Бер ише шушы Казилегә күчеп утырган, ул анда язган иде. Менә шушы Казиледә хәзер Казиле урынында качкыннар яшәделәр. Шул качкыннар урынына кирделәр ди. 7 буыннан алып 70 буынга кадәр дип әйтәбез бит без. Менә шул 70 буынга хәтле булган гомеребез безнең шул болгар бабаларыбызга барып тоташа. Мин менә шулай тапкылым. Бер гасырга 4 буын. Менә шулай исәпләп чыгардым мин аны. Hürmetli avdaşlarım, yaptaşlarım, elhamdülillah менә шушы mübarek günlerde şuшы җирләргә кайтырга Аллаһ Тәала насип итте. Изгеләр кабер янәшәсе. Экспедицияләр вакытында галимнәр бер кабер ташын укыйлар. Анда 1323 елда җирләнү турында сүз бар. Мондай кабер ташлары күп була. Вакыт узу белән алар уалган, югалган, ә берсе исә Финляндиядә, Хельсинкида ук саклана икән. Мен инде студент вакыттан авылның тарихы белән кызыксынып, үзебезнең яклар белән кызыксынып шөгыльләндем. Шул вакытта миңа Риза Фәхретдиновның китабы эләкте. Болгар татарлар турында инде. Менә шул китаптан өйрәнеп, карап, һәм үзебезнең инде бу яктардагы иң Камытамак районында иң борынгы авыллар икәнен мин аны аңладым. Анда картасы да бар иде. Менә шул хәтеремдә калып, мин аны үземә сатып алдым ул китапны. Дугалай бер кайчан начар булмас дип, менә шушы изгеләр зиратлары белән үзебезнең битендә анда кабер ташы шул 700 еллыкны күрсәткәч, 1323 белән билгеләнгән булгач, шул урыннан башлап, дугалар белән башлап, үзебезнең авылның авылдан чыкканнарны бер очраштырып, сөйләштереп, менә шул бер мотор итеп бәйрәм ясап җибәрәсе килде. Иске Казилегә килгәндә, инде безнең иң авыр вакытларда Совет чорында да ничек итеп динебезне саклап калырга өлеш керткән шәхесләрнең берсе булган, мин әйтер идем, Ибрахим хәзрәт Зәйнуллинны. Менә ул үзе сугыш ветераны да булган. Менә сугыштан соң инде Мәрҗани мәчетендә ул мәзин булып, үзенең ахыргы сулышына хәлек шунда мәзин булып хезмәт итә. Бигрәк тә шуны айруча әйтәсе килә, Совет чорында бит инде мәчетләр ябылганнан соң, азаннар тыелган, гомумән мәчетләр туктатылганнан соң, бу Казанда бердән-бер мәчет, шушы Мәрҗани мәчете хезмәт итеп, халыкка файда китергән икән. Менә анда азанны әйтү тыелган була. 18 ел тыелган азанны манарага менеп, шушы Ибрахим хәзрәт азан әйтә башлый. Әлбәттә бу бер яңа сулыш ала торган, әле бу бит 70нче елларның ахырына килгәндә, менә ул барыбер ниндидер дингә кысырыклы булганда да, менә аларның йөрәкләре батыр булган. Авыл көненә Ибрахим хәзрәтнең оныгы Булат Зәйнуллин да кайткан иде. Мондый көчле шәхесләр, көчле нәселләр авылның борынгылыгына тагын бер билге.
Қарбыз күнін нешік бәйрәм етәбіз? Қарбыз күн шартлап, аның тәмін-тәмлі. Аның да шақси бәйрәмі бар екен, шулай мұны? Шынлап ма? Білгілінде табиғат құшағында ял етіп, көп етіп қарбыз ашарбыз алла бірсе. Қарбызның тәмлісін сен сайлы білесің енді. Нешік алданмасқа сатып алғанда? Сатушың яқшы болсын. Қыз қарбыз болғырақ бола дейлер. Бүтін ішкәліклерін қызық дүния сәхифасында бізге Миләүшә Ризванова сөйлер. Миләүшә, рәхимет. Hürmetli tamaşaçılar, siz qayсын көбірек яратасыз? Қауынны ма, әлі қарбызны ма? Мен мәселен зор қарбызны бір турда ашап бітірем. Шоярам, яртысын ғана. Барыңызға да жылы жайғы сәлемлерімні yolлап, қызық дүния сахифасын башлап жіберем. Бүгін сөзіміз баллы, татлы, шифалы, солы, жеміш қарбыз турында болар. Bu günlerde Qarpız günü belgilab o'tildi. Qarpız gününün tarixi Amerika Qo'shma Shtatlarına barib tutaша. Ул анда milliy Qarpız günü olarak o'tkaziladi. Bu ballı ham tәмле җиләк популярлыгы буенча хот-догтан бердә калышмый икән. Тарихчылар Qarpızның туган җире дип Көньяк Африканы саный. Бу җимешне борынгы Мисырда ук үз иткәннәр. Мәсәлән, безнең эрага кадәр 20нче елларда Qarpızларны теге дөньяда ризык булсын дип фиргавеннәрнең каберлекләренә куйганнар. Казу эшләре вакытында аларның орлыкларын тапканнар. Моннан тыш ул борынгы Мисыр мифларында телгә алынган. Папируслардагы рецептларда бу хакта язулар сакланган. Борынгы Римда Qarpızны тузлап ашаганнар, әлеге җимештән бал кайнатканнар. 10нчы гасыр тирәсендә Qarpız Кытайга да үтеп кергән. Әйтергә кирәк, Кытайда Qarpız көнен бик зурлап үткәрәләр. Өстәвенә Кытайлар аның төрле дәвалау үзлегенә ия булганын белеп алалар. Ашар алдыннан чистарыну өчен кулланалар. Бүген Кытайда Qarpızны бөтен илләргә караганда да күбрәк үстерәләр. Россия белән Европада Qarpız беренче тапкыр 11-12 гасырларда пайда була. Бүген исә аны бөтен илләрдә үстерәләр. Әйткәнемчә, барысыннан да күбрәк Кытайда, аннан Төркиядә, Иранда, Мисырда, Америка илләрендә, шулай ук Россиядә һәм Үзбәкстанда. Япония бу исемлектә соңрак тора. Аның каравы сортларының күплеге белән беренче урында. Анда квадрат, пирамида формасындагы сары эшле диаметры 10 см зурлыгындагы бәләкәй Qarpızларда уйлап чыгарганнар. Qarpızда аш кайнату процессын җайга салучы клетчаткалар, җиңел эшкәртелә торган углеводлар, витаминнар, калий, магний, никель бар. Qarpız көнен ничек үткәрәләр соң дип сорасагыз, менә җавабы. Мондый бәйрәмнәр әлбәттә инде табигать кочагында уза. Анда Qarpızны булдыра алган кадәр күбрәк ашыйлар да орлыгын кем нинди ераклыкка төкерә алу буенча ярыш оештыралар. Яки кызыклы фигуралар кисеп бәйге үткәрәләр. Qarpızдан төрле эчемлекләр дә ясарга була. Бер дә булмаса тәмле Qarpız алып кайтыгыз да бүген бәйрәм дип балаларыгызны сөендерегез. Бүген сезнең белән кызык дөнья сәхифәсендә мин Миләүшә Ризванова булдым. Сау булыгыз. Миләүшә, рәхмәт яусын, эшең Qarpızдай татлы булсын. Казаннан килгән бер туп, авызы борыны юк, тышы таш, эче боз, үзе кып-кызыл күлмәге ямь-яшел. Табышмакның җавабы Qarpız. Qarpız турында шигырь беләсеңме? Qarpız турында булмаса да, шигырьне шаяннар әйбәт сөйли. Сызлауы, басымны бұраулы, бүредей улым да, мәшедей мұраулым. Ут қапқан шікілі, шабам да шабам мен, тостымал ябам мен, дұрулар қабам мен. Гәудеге ябықтым, яңғаққа шимірдім, ник сулхатлы мен конфет кемірдім. Сызлы да сызлы тез, тыңғайық кешіттен, осамас идімлі конфетні хел бүтен. Керек ми барсында диңгізге атсынар, заводын ватсынар, кебеден япсынар. Күллерім юмалмы, овызым ашылмы. Ой тісім, сызлауы басылмы. Шу, туқтағыз, сызлады и бітті. Ватмағыз заводны,
Yapmağız kibitne, verigіз konfitne. Татарстан Республикасы рәисе қаршындағы татар тілін һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән ШНТВ оештырган бала чак җыры бәйгесенең җиңүчеләре билгеле. Бала чак җыры бәйгесенең жюри рәисе Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе профессор Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясенең татар музыка сәнгате факультеты деканы Сәгыйть Мулланур улы Хәбибуллинны каршылабыз. Сәгыйть абый, ассаламу алейкум, хош килдегез. Амин, рәхәт. Без бөтенебез дә инде дөнья күләм дәрәҗәдә музыканың кешелек дөньясына тәэсирен беләбез. Ул бары тик уңай тәэсир итә. Хәтта музыка, классик музыка яңгыраган бүлмәдә гөл дә әйбәтрәк үсә диләр. Хәтта инде хәзер сыерларның да süтен арттырыр өчен классик музыка куллана башладылар. Ә менә балаларның үсешенә музыка тәрбиясе уңай йогынты ясыймы? Бу мәсьәлә инде кешелек дөньясын бик күптәннән теге аларны бик кызыксындыра. Әле менә Платоннар, Аристотельләр заманында ук балаларны тәрбияләгәндә музыканың әһәмияте ничек икәнен алар тикшереп белгәннәр. Музыка белән шөгыльләнгән балалар яхшырак укый. Аннарсын аларның бит ички дөньясының теге шәхси дөньясы менә алар һава тормышка карашлары үзгәрелә. Аңлыйсызмы? Жыр белән яшәгән бала, ул тазарак та була, һәм ул яхшы укый да. Тазарак минем кебек түгел инде, сәламәтрәк дигән. Сәламәтрәк. Мисал китерә аласызмы? Димәк, фортепианода уйнаган бала ул инде. Әлбәттә, координация дибез. Уң кулы, сул кулы. Менә сез игътибар иткәнегез бармы? Кичкенә бала уң белән сулны айыра белми. Ул фортепианда белә бит. Менә бу нота, менә бу истәге җул уң кул белән, астагысы сул кул белән. Әлбәттә координация була. Үсә. Менә ул аның өчен мисалы аерым тапшырышларга кирәк минемчә. Чөнки музыка белән шөгыльләнгән балалар аларның сул як һәм уң як ярым шарлар яхшы эшли башлый. Әлбәттә. Шуңа күрә җыр белән, музыка белән шөгыльләнгән балалар алар яхшырак укый, яхшырак. Анарсын шунсы бар. Күп балалар әйтәләр, ата-аналар, ул җырлый белми. Җырлый белми, слухы юк. Ул бит барабанда уйнарга белә. Аның җырларга кирәкми. Или аның яры җырлый алмый. Скрипкада уйнала бит ул. Аңа тош. Менә аңлыйсызмы? Аны белеп юнәлеш белергә кирәк балаларга. Менә шул максат белән дә Бала чак җыры бәйгесе туры килде. Аның бит балаларны менә шушы музыка дөньясы белән таныштыру. Аннарсын татарча балалар өчен иҗат итүче композиторларны, шагыйрьләрне, аларны барларга кирәк. Шулай. Аларның җырларын танытырга кирәк яшьләргә, балаларга. Ул җырны башкарырга кирәк. Менә безнең Шаян ТВдә бар Сәйлән дигән фестиваль. Менә дигән балалар анда җырлыйлар. Аларның теге киләче зур эстрадага беренче адымнарын шунда эшлиләр бит. Алар шул яңа җырларны җырлыйлар. Менә быел инде безнең 4нче сезон менә дигән иттереп гөрләп шушы балачак җыры дигән фестивале бара. Гөрләп бара. Иң музыкаль, иң матур бәйгеләрнең берсе балачак җыры тәмамланды. Нинди хисләр калды? Нинди шатлау, шул хатлы хисләр. Быел 85 ел килде, 85 җыр килде беренче турга, икенче турга без инде 20-не уздырдык, 23-нче турга 10 җырны уздырдык. Иләк аркылы уздырып, менә шуннан 5 җыр калды, алар лауреат булдылар инде. Димәк, бу бәйгедә бит инде башкаручы гына түгел, автор да, композиторлар да бәйләнә, шулаймы? Шулай, инде сүзләрнең авторы, композитор, анарысын бит конкурсты уздыру гына түгел бит. Аларны бит таратырга, аларны бит ничектә пропагандалау эше бар. Шулай, халыкка җиткергә дә кирәк бит. Бу эштә Шаян ТВның зур роль. Алар теге менә кайбер конкурслар шулай була. Уздыралар да битте китте. Галочка куйдылар да битте китте. Юк, монда алар менә башкаралар, клиплар эшлиләр. Сезнең караганыгыз бармы? Мин менә гел җырласы килә. Анарсын аранжировкалар. Жунды профессионал рәвештә теге бөтен дөньяда күрсәтергә ят түгел булмаган теге Мәскәүдә дисең шит илдә дә күрсәтерлек шундый профессионал рәвештә эшләнгән клиплар эшлиләр. Аны
жырларсың, килмесе дә жырларсың, бейсің, килмесе дә жырларсың. Аңлайсызмы? Шушы менә ул балаларны тәрбияләүдә менә сүз башыннан башладык бит әле. Бик зур әһәмияте бар. Балалар үзара менә 85 эш кабул иттек дидегез. Үзләрен ничек тоталарсың? Кемдер бит инде үтми. Менә бу очракталар ничек кичерәләр әлеге? Үтмәүләрен диген. Уңышсызлык дип әйтәс килми. Күбрәк авторлардан алар инде беләсезме, безнең таләпләр елдан ел арта бара. 100дән артык җырлар да бар килгән җырлар. Ләкин шартларга туры килми. Шартларга туры килми беренчедән, икенчедән авторлар уже сизә башладылар. Монда теге шытыр-бытыр җырлар узмый. Чөнки безнең жюри агзалары безнең анда Илмир Низамов, Резида Кияровалар, Разил Валеевлар, шундый зур әһелләр, үз эшенең чын осталары. Анда мондай җыр узмый. Шуңа күрә иң асыллары, иң яхшылары гына уза. Балалар, алар да сөйләп алалар бит. Анда аларның балаларның да үзләренең жюри бар бит. Аларга менә теге шоймы юкмый, алар белән фикерләшәбез без, чөнки менә конкурста гел алар біз бергә утырабыз алар белән. Теге әңгәмә бар инде. Шуңа күрә алар бу җырларны бик яратып җырлыйлар. Бик яратып җырлыйлар. Сәгыйть абый, мондай бәйгеләр турында сезнең фикерегез, бәлки ниндидер тәкъдимегез бардыр, ниндидер яңалык кертер идегез? Беләсезме, бер генә тәкъдим күбрәк булсын андый конкурс. Чөнки хәтерегез булса, менә бер 10-15 ел алып битери югый бит ул конкурс. Шулай. Битери югый. Хәзер, Аллага шөкер, хәзер менә безнең җыентыгыбыз чыга бит ел сайын. Менә уже әле шушы ел гына чыкты безнең 15 еллык, 15 җыр эш сезон булды бит инде. 5 елда менә 15 җыр менә дигән җыентык чыкты. Аларны таратабыз хәзер анда теге шоу қоян табырға бұл жырны. Шоны таратабыз, анарсын ТНВ Шаян ТВ-да алар түрлі концертларда аларын қаташырға балаларына шул хәтле пропагандалы эше зур алып бара. Конкурслар тәкъдим итү дигәннән уен кораллары буенча конкурс тәкъдим итәрим. Үзебезнең татар көйләрен, татар музыка сәнгатен җырын гына түгел, музыка сәнгатен менә шул хорайда уйнау, баянда уйнау, скрипкада башкару, менә шундый музыка уен коралларына нигезләнгән бәйгедә булсын иде. Бары тик татар көйләре генә яңгырый торган. Консерваториядә бар Салих Сайдашев исемендәге халыкара конкурс. Анда балалар номинациясы бар. Менә балалар мәктәбеннән bir yılını xatirimdə 300 bala qatnaşdı. Менә biz min bitti oxutucu olarak da konkursta tığnadan da bitti түгел. Bizning kиләчәгебез konservatoriyaga, muzika училищеларына kim килер? Kim bizning kиләчәктә татар сәнгатен пропагандалар. Шуңа күрә балалар фестивале конкурсы әлбәттә кирәк. Сез дөрес әйтәсез. Менә ул уен коралларында уйнаучылар да күбрәк булсын. Менә созвездие бар безнең. Алар җыр сәнгатен дигән, бию сәнгатен нәфис сүздә аларның бар. Инде уен коралларында башкару. Алар да күбрәк булсын. Барсы да булсын. Күбрәк булса, безгә рәхәтрәк була яшәрәк. Тормыш үзгәрә. Сезне дә, безне дә ишеткәннәрдер дип өметләнәбез. Сәгыйть абый кунакка килгән өчен рәхмәт сезгә. Эшегездә, тормышыгызда уңышлар теләп калабыз. Амин, рәхмәт. Мондый бәйгеләр чәчәк атсын. Чәчәк атсын. Студия безгә мөхтәрәм кунагыбыз килеп җитте. Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, остаз, профессор, опера һәм эстрада җырчысы. Хәтта драма артисты, мөгаллим, Тукай бүләге иясе Венера Ганиеваны каршы алабыз. Венера ханым, саумысыз, хош килдегез. Драма артисты диюбез юкка түгел, чөнки сез театрда Мәйсәрәне башкарган олуг шәхсебез. 7 ел. 7 сезон эшләдем әйе. Субханалла. Сагындырамы менә шул җырлар? Әлбәттә. Анда бит мин бик күп нәрсәгә өйрәндем. Мин ул вакытта яулыкта бәйли белмидерем, татарча. Анда Нәҗибә апалар, Найла апалар, бөтенесе. Миңа ярдәм иттеләр, шулай бәйлә. Аннары нинди шәхесләр белән уйнарга туры килде бит. Аллага шөкер. Шәүкәт Айбетимиров булгандай. Рабис Шарафиев, Асқар Кисмәт, Наил Дунаевлар. Ну, әйтәм, Зөлфия, мин анда бик зур, бик күп тәҗрибә алдым, бик күп. Ул вакытта сез алардан үрнәк алганда, хәзер инде бөтен кеше сездән үрнәк ала. Бу Болгар радиосының бәйрәм концерты турында сөйләшик әле. Ни өчен ул нәкъ республика һәм шәһәр көнендә үткәрелә икән? Ни өчен? Ни өчен? Сезнең фикерегез? Көннәр бит бетмәгән. 360 көн бар, 364 көн бар тагын. Әйе. Беренчедән
Булгар радиосы үткәрә торган концерт ул минемчә иң затлы, иң зауыклы проектларның берсе. Һәм аның менә республика көненә туры килүе дә бит инде ул бик әйтегендә зур мәртәбә. Чөнки безнең ул республиканы иң затлы бәйрәм. Бердәмлегебезне күрсәтә, безнең халкыбызның көчен күрсәтә һәм инде мәдәният үсешен дә шулай күрсәтә бит инде елдан-ел проект яхшырак эшләр, сценарийларны, яңа башкаручылар, яңа яхшы җырлар, аннары бит Булгар радиосының тамашачысы да бит бик үзенчәлекле. Ул бик тоемлы, шундый. Ул мен ярата менә шундый эчтәлекле, тирән мәгънәгә ия булган җырларны үз итә дип әйтәм инде. Шуңа күрә бу концертлар зур, тулы заллар белән үтә, инде аншлаг белән үтә. Һәр даим Булгар радиосының проектлары һәр вакытта затлы, зауыклы, шундый югары дәрәҗәдә. Инде ул концертта минем шәкертләремнең катнашуы да ул минем өчен дә бик зур шатлык бит инде. Инде аларны санап бетергесез хәтта. Тик менә шул затлылыкка бәйләнеп бер сорау бирәс килә Венера ханым. Сезнең шәкертләрегез шундый гайры була. Бу Венера апа, бу ансанда түгел. Менә шул затлылыкны ничек тәрбияләргәсең? Затлылыкны? Затлылыкны. Ничек дип әйтәм инде? Ул табигатьтән буламы синдә? Яки ничектер үстереп буламы? Табигатьтән дә килә инде. Табигатьтә булмаса, затлылыкка аны өйрәнеп була, аңа өйрәнергә була. Аны бар тик күрә белергә кирәк матурлыкны, дөньяның, яшәүнең, табигатьнең. Синең әйтегендә коллегаларың матур җырласамы, матур киенсәме, һәр вакытта мактарга өйрәнергә кирәк. Ул матурлыкны күрә белергә кирәк. Һәм шул вакытта инде ул сиңа да сиңа бит ул менә матурлык сиңа сиңа. Һәм инде менә шулай инде мин дә бит гомер буе өйрәндем инде шушы. Монда остазның да үрнәк булу кирәк. Остаз инде ул әлбәттә мин бит яшьләр белән эшләгәч алар миңа карап та алар сокланырга тиеш, ниндидер үрнәк алырга тиеш. Хәтерләсәгез, без беренче класска барганда, гомумән укырга барганда, үзебезнең укытучыларны күреп, аларның пөхтә киенгәннәрен, ул чәч тарашлар, прическалар матур, ул без һәр вакытта кичкенә менә иң беренче минем укытучы буласы килә иде. Һәм күп кешенең әйтергә кирәк, сайланган кыз балаларга юрыша укытучы булырга теләкләре. Ул әйтә, кем булырга телисең дигәч, укытучы. Дөрес, тормышка аштай. Димәк, сезгә килгән укучылар алар ниндидер тормыш мәктәбендә ала, җыр-моңга гына. Тормыш мәктәбе мин аларга өйрәтәм инде, өйрәтәм, атыма да өйрәтәм. Антын без сездә укып карамасак та шамалыйбыз. Шамалыйсыз. Мин контрольдә тотам һәммәсен. Инде мин дә тәрбияләмәсәм, тагын ничек, мин бит аларның әти-әниләре миңа балаларын китерәләр, демәк. Мин дә ниндидер җаваплылык тотам бит инде алар алдында, шулай бит. Менә шул минем төп максат әлбәттә инде. Безнең сәнгать мәдәният институтыннан зур шәхес түгел, профессионал, затлы, зауыклы, остазын. Затлы репертуарга таянырга тиеш, аларның киләчәктә инде җырлары, затлы репертуар. Без бит инде анда умса гына җырламыйбыз, әлбәттә инде. Хәзер ул сүзне бик еш кулланабыз бит инде. Ул безнең спектакльдән чыкты. Әйдәгез безнең умса бер. Менә шуңа күрә классик әсәрләр, романслар җырлау, менә алар барысы да шулай ук тәрбия бирә. Менә шундый затлы көйләрне җырлау, халык җырларын җырлау. Шулай ук. Һәм буларның барысын да Алла бирсә 30 августта. Күреп, тыңлап, үзеңә тагын бер рухи ләззәт алып, зәвыкка, затлыкка якынайып кайту мөмкинлеге булачак безнең милләттәшләребездә. Шуңа күрә бәйрәм концертына килмичә калмагыз. Бу бик зур, бик матур, бик мөһим очрашу безнең республика көнендә. Һәм шул очрашу дигәннән сезгә тагын бер сораубыз бар. Мосы бөтенләй гомумән бүтән темадан булачак. Тотынып утырыгыз, Венера ханым, син хәрәшен. Тотынырга. Чөнки
bu muzыка тирәсендә дә түгел, җыр тирәсендә дә түгел, укыту тирәсендә дә түгел, сезнең тормышка кагылышлы бер шундый кичкенә генә кызыклы сораудыр. Сезнең тормышыгызда иң көтелмәгән очрашу. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга җавапны сез ТНВ телеканалының социаль шелтәрләрендә таба алачаксыз. Әлегә без кунагыбыз Венера Ганиева белән саубуллашып, Безнең хыяллар бу җитмәслек теләкләр иеме төсле шиксез. Хыяллар кешене яшәтә, яшәртә, көч һәм дәрт бирә. Без исә киләсе очрашулар турында хыялланып тапшыруны тәмамлыйбыз. Киләчәгегез якты, һәр көнегез бәрәкәтле булсын дигән теләктә, бүгенгә сезнең белән сау булашабыз, хөрмәтлеләребез.